Татар халкы гомер-гомергә үзенең гореф-гадәтләрен, йолаларын саклап яшәгән. Аның татар икәне йортларыннан, милли киемнәреннән үк беленгән. Бүгенге безнең героебыз милли бизәкләрне мәңгеләштерү өстендә эшли. Таныш булыгыз, Елена Габдрахманова. Ул рус милләтеннән, әмма бүгенге көндә татар яулыкларын иҗат итә. Татар рухлы рус кызы диләр аның турында. Бөгелмәдә рәссамнар гаиләсендә туа ул. 9-нчы сыйныфны тәмамлауга Елена Федорова Леногорскиның сәнгать училищесына юл ала. Ә бит әниләре кызларының табиб булуы турында хыялланган була. Бердән-бер кызларының кинәт ясаган борылышы әти-әнисен бик гаҗәпләндерә. Тик алар каршы килми. Шулай итеп Елена иҗат дулкынына чума. Аннан Чаллы дәүләт педагогия институтын тәмамлый, укыта башлый, иң элек мәктәптә техникумда эшли, язмышы аны Казанга китерә. Началось все с научной работы. Сәнгать буенча югары уку йортында хезмәт иткәндә студентлар белән татар бизәкләре юнәлешен сайлыйлар. Да, мы со студентами начали исследовать тему татарского костюма. Мы пришли к выводу, что у татарки не было своего печатного платка. И мы были шокированы этим открытием и даже несколько возмущены, потому что у всех женщин есть платок, у русской женщины есть павловско-посадский платок. Даже у филиппинских женщин есть филиппинский платок, оренбургский платок, а татарского мы не обнаружили, печатного платка. И мы очень долго думали, у нас была такая дискуссия со студентами, и мы пришли к выводу, что мы должны, просто обязаны заполнить эту нишу. И мы решили не изобретать велосипед. То есть мы искали какую-то технологию. Все, мы решительно настроились создать татарский платок. Много спорили. Вышивать, но вышитый уже есть. Да. Батик. Очень обсуждали горячо эту тему, так спорили, но батик это не наша технология. Используя современные технологии 21 века. Все очень просто. Бөгелмә шәһәрендә рус мөхитендә туган, үскән кыз бала 20 яшеннән татар бизәкләрен төшендә күрә торган була. 30 елдан соң аның төше үнгә әверелә. Бүген инде ул яшь дизайнерлар белән татар яулыкларын дөньяга таныта. Тырыштык табырга шундый бизәкләр өчен юл. Ничек без бу бизәкләрне башкача күрсәтә алабыз? Без шуның өчен ясый башладык. Яулыклар, чөнки безнең бизәкләребез алар бөтен шәһәрдә, бөтен кешеләрдә күренергә тиеш. Чөнки безнең милләтебез ул бит китапларда гына булырга тиеш түгел. Шуның өчен менә без танышабыз кеше белән, без аңларга тиеш. Ул татар кешеме юк, ул нинди милләттә ул. Хәзерге вакыттагы кызлар өчен, хатын кызлар өчен ясарга, шуның өчен алар современный булырга тиеш. Безнең милли бизәкләребез бар, милли төсләребез бар. Әмма ләкин безнең хәзерге вакытта кызлары, алар төрлечә киенә. Шуның өчен бөтен кайф өчен без ясыйбыз төрле төсләрне. Киләчәктә ничек итеп күз алдына китерәсез үзегезнең яулыкларыгызны? Менә нинди хыялларыгыз бар? Безнең бар бик зур максатыбыз. Бөтен дөнья безнең татар бизәкләребезне танысын, белсен. Шуның өчен без телибез, хәтта Америкада, Австралиядә татарлар гына түгел, бөтен кеше менә бар бездә гжель. Бу гжель бизәкне, урыс матур гжель бизәкне бөтен дөнья белә. Әмма ләкин татар бизәкләрне без тоже телибез, менә бөтен дөнья белсен дип. Каждый день, приходя в наш шоурум, открывая окно, мы видим мечеть Марджани. Это первая мечеть татар. И насколько это символично и знаково, что наши орнаменты смотрят на мечеть. Или Марджани Бабай смотрит на наши орнаменты и поддерживает нас. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан.